Hürmetli milletvekillerim, ben Türkmen Tugay Kamal yanında Kadın Kızlar siyasında oldum. Şunda kayığa orkestr koyganlar. Hem anda oynay Seyder Şuaysı. Şu kadar rahat uçasım keldi. Hem meni şu Seyder Şuaysı Яңа шигырьгә ошо музыкасы дигән шигырь яздырды. Бүген игътибарыгызга шуны гына тәкъдим итәм. Алып килмәде вар сулары, сагышында ярсу төсләрендә. Минем күңел һаман синең белән, хыял диңгезенең төсләрендә. Көтмәгәндә кинәт яңгырый. Ошо музыкасы каяга барыйм, җиңелә дә чыга йөрәккәем, сабыр шытырлары курган ярым. Кемдә канат бар дим, ошо музыкасы ишетмиләр. Кайберәүләр сәерсенеп карый, алар мине никтер иш итмиләр. Минем якка борылып карый. Ağlalar alar zalga taба. Muzika, şu muzikası uçup gitti sana taба. Mininde teatrga körmü. Min uramga çıgam, min gılamda kökke bağam. Bir ne özgermegen, şulay tüylarına şolu edemge. Ошындыкта анда безнең көйгә башка парлар вальс бийләр. Минем җиргә кадакланган хәлдә әйләнүләремдә белмиләр шул. Шул көйгә һаман әйләнәм мин. Һаман ышам синең җаныңда. Юк, мин җирдән түгел, китеп барган җире аяк асларыннан шул чагында кемдер дәшә, әллә сезгә нашар? Ахмактыр бу, нашар булам ни шундый бәхет. Бу хәләтем минем пышуым бит, әле яткан җирем, шып-шын тәхет. Кагылмагыз, миңа әйбәт димен, йолдызларга карап елмаямын. Каян белим, алар минем хак. Әби йығылған дип уйлаганым, ишетмәгән алар, ишетмәгән ошо музыкасы уйнаганын. Рәхмәт.